Эстетика йылы кыссаларында шулай ук республика муниципаль берәмлекләре территорияләренең санитар-экологик торышын яхшырту максатыннан Башкортстан башлыгы Радий Хәбиров чисталык көннәре үткәрү турында указга кул куйган иде. Шул җәһәттән иртә яздан тазарту төзекләндерү эшләре башланып, бүгенгәчә дәвам итә. Атна сайын җомга көннәрендә районда экологик өмәләр үткәрелә. Узган җомгада оешма, учреждение, предприятие хезмәткәрләре, авыл җирлекләре белгечләре, шулай ук район халкы үзләренә беркетелгән территорияләрне тәртипкә китерделәр. Безнең УМКО централизованный бухгалтериясы шушы субъектларны лаеклы көтеп алабыз. Без үзебезнең лаеклы эшне кертергә тырышабыз, районның үзәген төзекләндерүгә. Рәхмәт район өлкәсенә шундый өмәләрдә безне катнашырга чакыралар. Өмәләр барышында зиратларны чүп-чардан арындыру, коймаларны ремонтлау, җәмәгать территорияләрендә яңа коймалар урнаштыру, чишмәләрне бияу тазарту, чүп үләннәрен чабу, газон чирәме чәчү, чәчәкләр утырту кебек эшләр башкарылды. Эш өчен 22 берәмлек техника җәлеп ителде һәм 11 мең килограмм чүп чыгарылды. Өмәдә 1037 кеше катнашты, шуларның 21-е волонтер иде. Чисталык көннәрен районның барлык авыл җирлекләре дә хупладылар. Җәмәгать территорияләрен төзекләндерү, яшелләндерү, чүп-чар җыештыру көзгә кадәр дәвам итәчәк. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.